Саумы, якташ! Онытмадылармы әле безне? Искә төшерәләрме? Без бит яу кырында үлеп калган солдатлар. Җир уянган чакта ничек итеп тыныч кына ятмак кирәк кабердә? Казлар булып очып кайттык әле. Менә хәзер дә яз саен без шулай итәбез. Сабан сөреп киткән җиребезне, хатыннарыбызны, балаларыбызны һаман көткән әнкәйләребезне яз саен без күреп китәбез. Безгә сездән берни кирәк түгел, тик шусына колак салыгыз, онытмагыз безне! Онытмагыз! Кайта алмабыз казлар булып та! Шулай диделәр дә, юк булдылар. Ә бүген төштә түгел, өндә күрдем аны. Язгы таңның сызылып атканын, көмеш сөңге булып тезелешеп, кыр базлары очып кайтканын. Күл өстендә калды зар елан. Күл өстендә калды зар елан. Дилбәр һәм Назир Гимастиновлар булды, Яңа Бүләк, Тукай районы. Мин, кыш кызы. Кышның ап-ак бураннары Алып килә бары аклык, сафлык. Шул аклыкка, шул сафлыкка Күмеләдер бар матурлык. Юк, юк, аклык бит ул үзе матурлык. Күңел ташый, җанга иңә бары сафлык. Ак нурларга, ак моңнарга төренеп килә ап-ак шатлык. Әйе, әйе, күңелләрдә аклык, сафлык. Кышның ап-ак бураннарына уралып бу дөньяга килгәнгәдер инде, күңелемдә шундый шигъри юллар туды. Әйе, безнең күңелләрдә бар аклык, сафлык, мәхәббәт һәм ярату. Яратам. Яратам мин көзнең алтын чорын, Кыш көнендә ап-ак карларын, Язлар җиткәч яшеллеккә күмелеп, Җәй таңында кошлар сайравын. Яратам мин назлы җил искәндә, Моңлы итеп урман шаулавын. Шул моңнарга кушыла әкрен генә Туган җирнең барлык назлары. Зәңгәр күктә ак болытлар йөзсә, Тынычлыгын тоям илемнең. Мул уңышын җыям, сөенә-сөенә, Шөкер итеп туган җиремнең. Ә инде иң хисле, иң дәртле мәхәббәт ул, әлбәттә, яшьлектә. Яшьлек. Яшьлек. Үзе чая, үзе матур, уйнау-көлү анда, шаяру, шатлык тулы якты күзләрендә бик бәхетле чиксез ярату. Дөньяның бар гүзәл матурлыгын җыйган ахры барын үзенә. Болындагы барлык чәчәкләр дә елмаеп карыйлар күзенә. Аккан судан моңлы җыр ишетә, чишмәләр дә матур челтери. Искән җилләр аны гел назлыйдыр, кояш нурлары да иркәли. Яшьлек үзе матур, үзе иркә, гел сусауны белми шаяра. Шул шаянлык гомер буйларына зата барса инде ни була? Тормыш кырыс, ачы җилләр аны әле сыный, әле иркәли, ә шулай да яшьлек саф хисләре белән гел ашкына алга, үртәлми. Алга ашкындырган якты уйлар, күңелдәге нечкә хисләр дә, челтер чишмәләрдәй ташып торсын, сүнмәсен! Сүнмәсен тик очкын күзләрдә. Рәхмәт. Ә хәзер бүгенге бәйрәмнең тагын бер сәламе булып сезгә өр-яңа җырны бүләк итәсем килә. Ул бүгенге очрашу кичәбезнең бүләге булыр. Альберт абый Латыйповның җыры Җибәрмә мине. Зөләйха киләсең Мәсхүн авылыннан. Бик матур итеп шигырьләр укый, шигырьләр яза һәм менә сезгә тамашачыга матур итеп үзенең моңнарын җиткерә белә торган ханым. Үзе укытучы.